Фәрит, без синең белән 45 ел танышбыз. Без синең белән танышкан идек 48-нче цехта. Шуннан мин сине хәтерлисеңдер, Березовская үзем белән кунакка алып бардым. Анда баргач безне Рюдага туган көнгә чакырдылар. Шул туган көндә син булачак тормыш иптәшең Рәсимә белән таныштыгыз. Шуннан соң дуслашып киттегез. Бер елдан соң өйләнештегез. 2 улыгыз булды. Хәзер оныкларыгыз бар. Сезнең шулай матур яшәүегезгә мин үземнең дә өлеш бардыр дип уйлыйм. Хәзерге көндә сез икегез дә лаеклы ялда. Ялда булсагыз да тик кенә ятмыйсыз. Балаларыгызга, оныкларыгызны карарга булышасыз. Дин белән шөгыльләнәсез. Дин буенча укуларга йөрисез. Укыган әйберләрегезне тырышып кешеләргә дә җиткерергә тырышасыз. Мин сезнең шулай яшәүегезгә бик куанам. Шуңа арнап сезгә Әнкәмнең дугалары дигән җыр бүләк итәм сезгә.